Ислам дине әхлак, тынычлык вә камиллек динедер диелә ислам нигезләрендә. Быел ислам динен кабул итүебезгә 1100 ел. Аллаһ бирсә, без аны дәүләт дәрәҗәсендә билгеләп үтәчәкбез. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген Башваткыч тапшыруында кунакта дин әһелләре. Безләргә дә чират җитте башваткычка килергә, кайбер белгән сорауларга җавабын да бирергә. Безләр инде машинага алай өмет итмибез, ләкин монда килгәч инде бүләксез дә китмибез. Коръән хафиз. Коръәнне яттан белүчене тагын бер сүз белән атыйлар. Карый түгелдер инде. Айгөл ханым. Хаман түгелдер инде дип әйтә ул, әйме? Ие, хаман түгелдер дип әйтә дә. Карый. Карый, әлбәттә. Дөрес бит аның җавабы. Җавабы дөрес, балы сезнеке. Татар театрына нигез салучы Габдулла Кариевның да фамилиясе нәкъ тә менә шушы карый сүзенә барып тоташа дип әйтәләр. Дөреслеккә туры килә торган. Әйе. Җирнең мае. Тимур хәзрәт, инде мин башка кешедән бу сорауга җавапны көтмим дә. Рәхим итегез. Нефть. Нефть турында сүз бара, җавабы дөрес, әлбәттә. Әле бер көнне менә шундый бер яңалык ишеттем. Безнең бакча башында нефть катламнары барлыкка килгән, димә. Менә аны мин әйтәм, шунда бер качалканы гына куеп, шалт-шолт шуннан нефть кәчәйтә башласаң, ничегрәк булыр ди икән. Сез бу өлкәдә бар белгеч бит инде, шуңа күрә сорыйм әле. Нефть бит инде ул безнең һәрбер шәхси кешенең генә байлыгы түгел, халкыбызның байлыгы. Шуңа үзең генә куеп инде аны суырып ала алмыйсың үзеңә генә. Алай гына булмый. Нечкәлекләре дә бар. Аның бер хикмәте дә бар инде, күрә белгән кешегә күбрәк инде нефть безнең мусульман дәүләтләрендә күбрәк була. Ни өчен инде бу мусульманнарның бер җирләре бәрәкәтле икәнлеген күрсәтә. Тормыш сукмакларын шуалсаң син, югалсаң син, әгәр барыр юлың, бисмиллаңны әйтеп дога кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын. Тормыш сукмакларын шуалсаң син, югалтсаң син, әгәр барыр юлың, бисмиллаңны әйтеп дога кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын.